Xayrlı kеш, бүгінгі күннің төп яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләре программасы, студияда Фәнис Камал эшли, чыгарылышның төп темаларына күчәбез. Тагын бер Татарстан егете Россия герое булды. Звание Героя Российской Федерации присвоено старшему лейтенанту Баксикову Расиму Рашидовичу, командиру танковой роты. Расим Баксиковның шәхесе һәм батырлыгы турында Илгиз Шәкуров. Бүген Татарстанда 9 кеше хәрби хәрәкәтләр ветераны таныклыгы алды. Бу удостоверение алу зур зорлык. Бу таныклык ярдәмендә ветераннар нинди социаль ташламаларга дәгъва кыла ала? Бу хакта Алия Хайретдинова. Яңа транспорт һәм яңа маршрутлар. Bütün әйберне санап карарга кирәк, жүрүп карарга кирәк. Кешеләр жүрөрме, жүрмәсме? Су юлы белән йөрүчеләр санын ничек арттырырга җыеналар? Гөлнәс Сайфетдинова шул хакта. Тагын бер Татарстан егете Россия герое булды. Илебезнең батыр хәрбиләре исемлегендә хәзер Расим Баксиков та бар. Якташыбызга дәрәҗәле исем Курск бәрелешендә җиңүнең 80 еллыгына багышланган тантанада бирелде. Батырга дәүләт бүләген ил президенты Владимир Путин шәхсән тапшыра. Расим Баксиков Татарстанның Алексеевск районы егете, Казан танк училищесын тәмамлаган. Махсус хәрби операция башланганнан бирле СВО зонасында хезмәт итә. Быел җәй көнне ул хезмәттәшләре белән бергә бер танкта Украина кораллы көчләренең 8 хәрби техникасын юк итте. Шушы казанышы өчен алар Россия геройлары булды. Расим Баксиков һәм аның батырлыгы турында киләсе материалда. Дорогие товарищи, обращаюсь сейчас к нашим военнослужащим. Благодарю вас за службу. Горжусь вами. Данлы Курск җирләре, алар шанлы еллар турында истәлекләрне саклый. Бөек Ватан сугышында мондагы тарихи бәрелеш тәмамлануга 80 ел тулу уңайыннан оештырылган тантана. Россия президенты бу көннең әһәмияте турында сөйли һәм хәзер ил сагында булучыларга дәүләт бүләкләре тапшыра. Звание Героя России также удостоен старший лейтенант Расим Рашидович Баксиков. В ходе напряженных боев он действовал мужественно, проявил личную храбрость и героизм. Мәйданны яңгыратып, татар егетенең исеме яңгырый. Бүләкләнгән 5 хәрби арасында якташыбыз Расим Баксиков та бар. Ул хәзер Россия герое. Звание Героя Российской Федерации присвоено старшему лейтенанту Баксикову Расиму Рашидовичу, командиру танковой роты. Бу егетләр барсы да Алёша дип аталган бер танк экипажыннан. Быел җәй алар СВО зонасында батырлык күрсәтеп бөтен илгә танылды. Егетләрнең танкы Украина кораллы көчләренең 2 танкы, 6 хәрби машинасы каршында бер үзе кала. Әлеге көрәш 40 минут барган. Нәтиҗәдә Алёша егетләре каршы якның бар техникасын тармар итә. Шушы вакыйгадан соң оборона министры танк экипажын Россия геройлары исеменә тәкъдим иткән иде. 80 техники, а у нас там один Алёша. Бу батырлык тарихы очраклылыклардан тора. Хәлиткеч көрәш алдыннан танкның төп йөртүчесе яралана. Аның урынына ашыгыч рәвештә танк командиры якташыбыз Расим Баксиков күчеп утыра. Переживать и эмоционально как-то переживать там уже нету. Андый вакытта куркып тора алмыйсың, хис кичерешләргә ирек бирмисең. Иң мөһиме эш аны төгәл һәм оста итеп башкарырга кирәк. Расим Баксиков Татарстанның Алексеевск районы Биләр авылы егете. 2010 елда Казанның танк училищесын тәмамлап, Ирак көнчыгышка хезмәт итәргә китә. Махсус хәрби операция башлангач, анда эләгә. В этом подразделении 4 года жил и учился Расим Баксиков. Казанның танк училищесында батыр егетне яхшы хәтерлиләр. Ул яшәгән казарма, укыган сыйныф бүлмәләре, каһарманлыгы турында горурланып сөйлиләр. Отзывчивый человек. Ул бик ярдәмчел һәм актив укучы иде. Җаваплы булуы, барлык кушкан эшне төгәл үтәү белән аерылып торды. Дәресләр вакытында танкларны техник яктан аннан да яхшы белүче булды микән? Шуңа күрә шундый катлаулы хәлгә юлыккач та югалып калмаган. Тиздән уку йорты диварына Расим Баксиковның сурәтен Россия герое буларак урнаштырачаклар. Аның батырлык үрнәге танкистларны укыта торган дәреслекләргә дә керми калмас. Илгиз Шәкуров, Яңа Гасыр каналы. Бүген исә Владимир Путин Алёша танкы экипажын үзенә Кремльгә чакырды. Россия президенты 5 хәрби белән өстәл янында утырып сөйләште. Өлкән лейтенант Расим Баксиков, лейтенант Александр Леваков, рефрейтерлар Филипп Евсеев һәм Алексей Неустроев Россия геройлары исеменә ефрейтор Илья Гаврилов батырлык өчен медален алып булган иде. Иң элек Владимир Путин егетләрне тагын бер кат мактаулы исемнәре белән тәбрикләде. Аннары кылган батырлыкларының нечкәлекләре белән дә кызыксынды. ВСУның 8 техникасын ничек юк итүләре, ул көнне булган вакыйгалар турында кат-кат сорашты.
Я хочу еще раз вас поздравить с госнаградами вчерашними. Я видел, что вы волновались, людей много. И, по-моему, волновались, похоже, больше даже, чем на поле боя. Но это естественно. И место знаковое. Очень символично, что именно на этом месте, на месте, где наши деды, прадеды сражались, вам вручены были медали героев России. Получается, вот у человека на Курской дуге дедушка участвовал. Правда? Да? Видите, вот. Дед участвовал? Дед участвовал. Ваш дед участвовал на Курской дуге? Здорово. Вот это и есть связь поколений, это и есть наш генетический код защиты Отечества. Здорово, очень здорово. Экипажның командиры Yoqtashubiz Rasim Baksikov Vladimir Putinning уң ягында утырды. Олар президент белән берничә тапкыр сөйләштеләр. Владимир Путин аннан син рота командиры була торып, ни өчен үзең йөртүче урынына күчеп утырдың дип тә кызыксынды. Вы, я знаю, что неоднократно садились за рычаги управления на место механика-водителя, да? А у вас сколько в подчинении танков? На данный момент 9. 9? Да. И тем не менее вы садились на, так скажем, достаточно рядовую позицию, да? Сами управляют танком. Да. Почему? Как бы это описать? Нужно показывать своим подчиненным, что даже если ты боишься, туда страшно ходить на самом деле. Конечно. Нужно что-то делать с этим страхом и в любом случае выполнять свою работу. То есть просто показывая это личным примером. Да. Здорово. Здорово. Это в лучших традициях российского офицера. Тапшырыбызны дәвам итәбез. Бүген Мәскәүдә КАМАЗның беренче генераль директоры заводка нигез салган җитәкче Лев Васильевны соңгы юлга озаттылар. Ул дүшәмбе 98 яшендә бакыйлыкка күчкән иде. Аның белән хушлашырга Трайкурова зиратына туганнары, элекеге хезмәттәшләре, республикадан җитәкчеләр килде. Алар арасында Татарстаннан чыгып, хәзер федераль оешмаларда эшләүчеләр Ярчаллы мэры Ноил Мәгдиев, КАМАЗның генераль директоры Сергей Когогин, Дәүләт думасына безнең республикадан сайланган депутатлар бар иде. Лев Васильев заводны 12 ел җитәкли. Соңыннан ул СССРның автомобиль сәнәгате министры урынбасары, җиңел һәм азык-төлек сәнәгате өчен машина төзелеше министры вазифаларын башкара. Лев Васильев социалистик хезмәт герое, 2 тапкыр Ленин ордены, 3 тапкыр хезмәт кызыл байрагы ордены белән бүләкләнгән җитәкче. Бүген Татарстанда сафыннан махсус хәрби операция зонасына чираттагы гуманитар ярдәм узаттылар. Бу юлы әйберләр контракт буенча хезмәт итүче татарстанлыларга тапшырылачак. Юлсызлыкта да йөри ала торган автомобильләр, хәрби җиһазлар һәм төзелеш материаллары туплаганнар. Бу әйберләрне җыярга Татарстан оешмалары һәм хәйриячеләр ярдәм иткән. Татарстан рәисе кушуы буенча ДСАФ махсус хәрби операция башлангач ук кирәк яраклар җыя һәм тиешле урынга җибәрә башлады. Шул вакыт эчендә Донбасска 30 колонна затканнар. Все татарстанские организации... Татарстандагы зур оешмаларның барысы да бик теләп ярдәм итәләр. Азык-төлек һәм башка кирәк ярак туплап җибәрәләр. Без аларны тиешле урынга илтеп тапшырабыз. Әмма ДСАФның төп бурычы СВО зонасына махсус җайланмаларны алып барып урнаштыру. Доставка туда специального оборудования, наладка его. Бүген Татарстанда 9 кеше хәрби хәрәкәт ветераны таныклыгын алды. Алар барысы да махсус хәрби операциядә катнашкан, хәзер запаста торалар. Кайберләре Россия армиясе хәрбиләре, батальон вәкилләре дә бар. Таныклыкларны ватанны саклаучылар Дәүләт фондының Татарстандагы бүлегендә тапшырдылар. СВО ветераны статусына кем дәгъва кыла ала? Дәүләт фонды хәрбиләргә алга таба ничек ярдәм итәчәк? Буларны Алия Хәйретдинова белде. Меня сподвигло, скорее всего, наверное, в душе. Неспокойно было. У границ враг. Ну, денацификация, демилитаризация. Кто, если не мы? Ринат Хамитов махсус хәрби операция зонасына нәкъ шул уйлар белән китәде. Анда 2022 елның февраленнән августына кадәр булган. Алтайда ракета гаскәрләрендә хезмәт иткән егет СВОда гранатометчы була. Сегодня мы получили
военное удостоверение. Бүген без хәрби хәрәкәтләр ветераны таныклыкларын алдык. Күңелдә горурлык хисе, бу гади генә кагаз түгел, аны һәркемгә дә бирмиләр. Батырлык күрсәтеп, Донбасс халкын, илебезне саклаганбыз икән, яшь буын да моны истә тотсын иде. Ватандашларыбыз да безне көткән, монда үзеңне кирәкле кеше итеп хис итәсең. И мы поняли, нас не забывают, нас нуждаются. Хәрби хәрәкәтләр ветераны тоныклыгын Альфред Хайбуллинга да тапшыралар. Махсус хәрби операциягә ул Алга батальонында китә. Диңгез пехотасында хезмәт иткән Ират СВОда минометчы була. Узган ел 50 яшен тутырып демобилизацияләнә. Мин доброволец булып киттем. Туган үйләрне кемдер якларга тиеш. Без совет вакытында устак бу удостоверение алу зур горурлык. Бүген 9 татарстанлы хәрби хәрәкәтләр ветераны тоныклыгы алды. Хәзер алар запаста. Һәрберсе белән премьер-министр урынбасары Лейла Фазлыева аралашты. Таныклыкның мөһимлеген ассызыклап үтте. Все те льготы, которые предусмотрены для ветеранов боевых действий. Россия шул ук исәптән Татарстанда хәрби хәрәкәтләр ветераннарына тиешле ташламалар бар икән, алар тулы күләмдә үтәләчәк. Бүген хәрбиләргә психолог, психиатр ярдәме кирәк. Шул ук вакытта медицина тернәкләнү белән бәйле мәсьәләләрне хәл итәсе бар. СВОдан әйләнеп кайткан хәрбиләрнең күбесе яраланган була. Без аларга сыйфатлы медицина ярдәме күрсәтергә тиеш. Таныклык алырга теләүчеләр хәрби комиссариатларга мөрәҗәгать итеп рапорт язырга тиеш. Анда шәхси номер, хәрби хәрәкәтләрдә катнашу вакыты, хәрби дәрәҗә күрсәтелә. Это у нас мобилизованные. Это у нас по контракту. Бу өлешчә мобилизация буенча алынган яисә контракт нигезендә үз теләге белән киткән Барс һәм Штурм Z хәрбиләренә кагыла. Вагнер отряды әгъзалары буенча әле карар кабул ителмәгән. Документлар бар икән, бер атна дигәндә таныклык алып була. Иң мөһиме хаталар китмәсен. При наличии документов где-то за неделю мы все оформляем. Сейчас самое главное, чтобы не было ошибок. Айлык түләүләр, торак коммуналь хезмәтләргә ташлама, кайбер салымнардан азат итү, чиратсыз медицина хезмәте. Бу мөмкинлекләрдән файдаланып калыйм дигәннәргә ватанны саклаучылар дәүләт фонды да ярдәм итәчәк. Наши социальные координаторы, если вдруг у человека возникают проблемы со сбором документов. Документлар җыюда кыенлык килеп чыга икән, безнең социаль координаторлар ярдәм итәчәк. Без 1 июньнән бирле эшлибез. 3 ай элек сораулар бик күп иде. Хәзер аларны үз вакытында чишәргә тырышабыз. Бүген 9 кеше хәрби хәрәкәтләр ветераны тоныклыгы алды һәм бу эш дәвамлы булачак диләр фондта. Бүген һәрбер хәрби үзенең социаль координаторы белән танышып, үзен кызыксындырган сорауларга җавап ала алды. Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Казанның Салават күпре микрорайонындагы Сандугач торак комплексында жер астына урнаштырылган шүп җыю җыйламасын төзекләндергәннәр. Бу елның июлендә без аның софтан чыгуы хакында репортаж күрсәткән идек. Ул вакытта халык әлеге механизм кыш көне ватылды. Шүп әле дә астаята, ис аңкып тора дип зарланды. Шүпчар мәсьәләсен хәл итү өчен ишегалларына көнкүреш калдыклары контейнерлары урнаштырылган була. Хәзер исә йортларны төзегән компаниянең подрядчы оешмасы шүпне күтәртү җыйламасын төзәткән. Бу эшләр гарантия буенча башкарыла. Иртәгәдән Казаннан Ульяновскига су юлы буйлап даими йөрү булачак. Метеор рейска җомга, шимбә, ял көннәрендә чыга. Тиздән Татарстан белән Удмуртия арасында да елга транспортын җибәргә җыйналар. Су юлы буйлап йөрүчеләр санын арттыру, әлеге тармак транспортын яңарту турында бүген журналистларга матбугат очрашуында сөйләделәр. Төбәкләр, шәһәрләр арасында йөрүче су транспортын арттыру ил президенты куйган бурыч. Республикада елга юлы рейсларын күбәйтү өчен нинди чаралар күреләчәк? Бу хакта Гөлназ Сайфетдинова. Узган ел Чувашия белән елга юллары тоташкан иде, быел Ульяновскига метеор китә. Маршрутны узган атнада сынап карадылар инде. 4 сәгатьтә яңа метеорда күрше республикага барып җитеп булачак. Озакламый Удмуртиягә юллар ачылырга мөмкин. Россия президенты да поручениялар берде. Безнең Рустам Нургалиевич та әйтте, күрше регионнар белән су буенча җиргә шушы метеорлар белән шундый задача куелды инде безгә. Bütün әйберне санап карарга кирәк, җөреп карарга кирәк. Кешеләр җөрерме, җөрмәсме? Чөнки безнең бүген күп тимер җол аркылы да җөрүчеләр бар, автобус белән җолда да җөрүчеләр бар. Инде без теге елгадагы рейсларны бик тә халык шатыр җөрер дип уйлыйбыз. Аннан соң менә Ульяновскидан соң без шушы сентябрь башында Удмуртия министры белән очрашабыз. Шушы Кама буенча инде Казан, Чистополь, Алабуга, Чаллы һәм Сарапулга
рейс қойып қарайбыз. Быйыл булырмы, икенче елга булырмы, карап карарбыз. Елга маршрутлары субсидиялана. Ульяновскига рейслар ясау өчен 30 миллион сум дотация кирәк булачак ди транспорт һәм юл хуҗалыгы министры. Киләсе елда бу сумманы Татарстан һәм әлеге күрше төбәк үзара бүлешәчәк. Субсидируем немножко для человека. Бу субсидиялар өчен тотылган акча казнага тулысынча диярлек кире кайта. Әлеге маршрутларда йөрүчеләр туристлык пакетыннан файдалана. Алар безнең республика кунакханәләрендә яши, кафе, рестораннарда туклана, сувенирлар сатып ала. Булардан бюджетка табыш керә бит. Он перекрывает размер субсидий. Татарстанга су юлы белән килүче туристлар быел 3 тапкыр арткан. Республикада әлеге тармак транспортыннан кулланучылар санын 330 меңнән ярты миллионга җиткерү бурычы тора. Парк наших судов новых. Яңа сотнылар саны артачак. Республика җитәкчелеге бу эштә зур ярдәм күрсәтә. Бүген 4 яңа сотны бар инде. Моңа кадәр игътибар булмаган тик торган су транспорты да яңартылачак. Павел Миронов теплоходы ремонттан соң төбәкара рейсларга чыга. Шуның белән бергә инфраструктура булдырырга, елга тукталышларын төзекләндерергә кирәк. Казан суда сотнылар җибәрү буенча зур эш башкарылды. Елгалардагы хәрәкәтне шул рәвешле җанландырып җибәргән ниятлиләр. Су транспорты мөмкинлекләрен арттыру бурычы ил буенча куелды. Хәзер Бөек Идел юлы дәүләт программасы эшләнә. Аның буенча причалларны яңарту, пассажирларны йөртү өчен сутнылар төзү күздә тотыла. Бу нисбәттән Яшел Үзән заводы елына 8-10 метеор чыгара алачак. Биредә федераль программада катнашу теләген белдергәннәр инде. Гөлназ Сайфетдинова, Ләйсән Сәетова, Яңа Гасыр каналы. Кабан күле янындагы техническая урамында күп катлы йортлар төзергә ниятлиләр. Сәнәгать районы ничек итеп 12 мең кеше яшәрлек торак пунктка әйләнә ала. Бу турыда бүген Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген Рөстәм Миннеханов эш сәфәре белән Мәскәүдә иде. Монда ул Россия театр сәнгате институтына барды һәм анда укучы Татарстан егет-кызлары белән дә очрашты. ГИТИС театрның барлык белгечлектәре буенча да белем бирүче илдәге бердән-бер уку йорты. Анда белем алучы 2000-гә якын студентның 42-се Татарстаннан. Рөстәм Миннехановны институт аудиторияләре һәм уку йортының тарихы белән таныштырдылар. ГИТИСта белем алып чыккан егет-кызлар Россия һәм республиканың алдынгы театрларында хезмәт куя. Соңыннан Рөстәм Миннеханов, Марат Хаснуллин һәм Сергей Собянин белән бергә Мәскәүдәге Татарстан көннәренә багышланган тантанада катнашты. Татарстан рәисе һәм Мәскәү мэры мәгариф тармагына мәгълүмати технологияләр кертүгә юнәлтелгән чараларны тормышка ашыруда теләктәшлек турындагы килешүне дә имзалады. Бүген Казанның Россия минем тарихым үзәгендә татарлар ватанга хезмәттә дип аталган күргәзмә ачылды. Ул якынлашып килүче республика көне уңайнан оештырылган. Беренчеләрдән булып, аны бүген Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов карап чыкты. Экспозициядә милләттәшләребезнең ил үсешенә керткән өлешен чагылдыручы йөзләгән фото һәм видео материаллар да тәкъдим ителгән. Аларда нәсел тамырлары татарлар белән бәйле данлыклы дворяннар, күренекле җитәкче, галим, фәлсәфәчеләр эшчәнлеге күрсәтелә. Язучы Гавриил Державин, Александр Беренче белән эшләгән генерал Алексей Аракчеев, аристократ Феликс Юсуповлар. Хәзерге татарлар тормышына аерым зал бүлеп тә бирелгән. Рөстәм Миннеханов, Минтимер Шәймиевләр белән бер рәттән махсус хәрби операциядә батырлык күрсәткән Россия геройларының да сурәтләрен урнаштырганнар. Күргәзмә белән 15 сентябрьгә кадәр танышып була. Безнең татар халкы ул үз республикабыз, үз яши торган җирендә генә түгел, безнең зур ватаныбызның киләчәге, аның исәнлеге, саулыгы, киләчәге өметле булсын өчен дә никадәр хезмәт куйган дигән сүз бит инде. Шуңа күрә без бу чиракта бары тик менә без татарлар, без менә мондый һәм без ил язмышы белән яшибез дигән шундый девизны куярга була. Бу кешеләрне таныйм да, мин күрдем телевизорлардан, бик шатланам. Дамир Юсуповның фотосы да бар, аны фильмдан генә күрдем. Монда аның турында күбрәк сөйләгәннәр. Тапшырубызны безнең геройлар сәхифәсе белән дәвам итәбез. Без анда махсус хәрби операциядә Донбасс халкын яклап гомерләре өзелгән Татарстан батырлары турында сөйлибез. Бүгенге репортаж Зәйдә туып үскән Михаил Музыченко хакында. Ул узган елның көзеннән СВО зонасында хезмәт иткән. Март башында батырларча һәлак була. Вафатыннан соң батырлык орденына лаек дип табылган. Кеше сержант Михаил Музыченконы 1 минутлык тынлык белән искә алалар. Ул һәр вакыт ачык йөзле, барлык кешегә ярдәм итүчән була. Шын герой иде диләр аны белгәннәр. Батыр якташыбыз яшәгән йортка истәлек тактасы урнаштырдылар. Махсус операциягә дә ул шушыннан киткән. Увековечение памяти военнослужащих
Ватанны яклау өчен үз гомерләрен биргән хәрбиләрнең барысының да истәлеген мәңгеләштерү өчен алып барабыз. Алар хәрби бурычын үтәгән кебек, бу да безнең бурыч. Михаил Мусиченко узган елның сентябрендә өлешчә мобилизация буенча чакыртылган. Качып йөрергә уенда да булмый. 2 ай Казанда өйрәнүләр узганнан соң Донецкига юл ала. Киткәнче аңа өенә кайтып килергә рөхсәт итәләр. Озату чарасында интервью да биргән иде. Победа все равно будет за нами. Без җиңәчәгебезгә ышанабыз. 2 ай буе өйрәнүләр уздык. Егетләрнең күбесе китте инде. Алар белән телефоннан сөйләшеп торабыз. Барысы да яхшы диләр. У них тоже все отлично. Михаил Мусиченко Донецк Халык Республикасында хезмәт иткән. Җаваплы булды. Хезмәттәшләре гомерендә кайгыртып торды ди якыннары. Михаил 10 мартта хәрби бурычын үтәгәндә батырларча һәлак була. Июнь аенда аны туган ягына алып кайтып җирләгәннәр. Каһарманга истәлек тактасы куелган йорт янына шәһәр халкы, яшь армиячеләр, хәрби хәрәкәт ветераннары җыелды. Барысы да чәчәк китерә. Михаил Мусиченко белән әнисе һәм апасы шиксез горурлана. Чувство гордости, да, что не побоялся, пошел. Яшь герой Зәй шәһәре мәктәбендә укыган, армиядә хезмәт иткәннән соң автомобиль юллары идарәсендә эшләгән. Анда да үзен тырыш, җаваплы хезмәткәр итеп күрсәтә. Бу оешма хәзер аның гаиләсенә ярдәм итеп тора. Хочу выразить слова благодарности. Михаилның әнисе белән апасына бик зур рәхмәт җиткерәсем килә. Алар чын герой тәрбияләп үстергән. Повестка килгәч тә ул хезмәт итәргә дигән карар кабул иткән чын батыр. Михаил Мусиченко үлеменнән соң батырлык орденына лаек була. Дәрәҗәле бүләкне әнисенә тапшырганнар. Зәй телевидениесе белән берлектә Шулпан Касыймова, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда Татмедиа басмаларына язылучылар арасында уздырылган конкурста җиңүчеләргә бүләкләр тапшырдылар. Бәйгедә 420 кеше катнашкан. Алар 2023 елның 1 ярты еллыгында кимендә 2 басмага язылырга тиеш була. 14 кеше җиңү яулаган. Араларында 12 басма алдыручылар да бар. Татар телендәге газета, журналларга ихтыяҗ зур ди акцияне оештыручылар быел 16 матбугат чарасы тиражын арттырган. Иң яхшы нәтиҗә Шәһри Казан газетасында. Аларның күрсәткече узган елгыдан 2 тапкыр югары. Бүген конкурста җиңүчеләргә телевизор, үтүк, җиләк җимеш киптергечләр тапшырылды. Төп приз скутер иде. Аңа Менделеевск районыннан Фәүзия Фатыйхова ия булды. Ул узак еллар дәвамында Сөембикә журналын яздыра. Әлеге акциядә даими катнаша икән. Почта бүлеге бар иде, бүлекчәсе. Хәзер аны 1 июльдән яптылар. Без атна сайын кирәк газеталар чыккан сайын шәһәргә үзәк почтамтка барырга мәҗбүр. Бәлки әле шушы газетларны эзләп артыннан почтамтка шушы скутерда да барып чыгармын. Интернетта утырам, балалар менә шул журналдан да укып, алар татар телен белсеннәр, аңлашыннар дип язылу инде ул. Конкурс аралашу мөмкинлеге дә, чөнки кеше үзенең анкеталарын җибәргәндә нидер мәгълүмат җибәрә, үз теләкләрен белдерә. Без инде редакцияларда аңлыйбыз, нинди темалар белән кызыксыналар, нинди рубрикалар кирәк. Әлбәттә, бу аралашу форматыдагы. Бүгенге хәбәрләр шундый булды. Хәзер һава торышы фаразы, аның белән Рәүф Шакиров таныштырыр. Сау-сәламәт булыгыз. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров. Данил Мастерда үзегез теләгән корпуслы җиһазны эшләтү җәйкене арзанрак. Лето промокодын әйтегез һәм индивидуаль заказга 20% ташлама алыгыз. Казандагы 2-167-166 телефоны буенча хәзер үк шалтыратыгыз. Татарстанда болытлы һәм салкынча һава торышы урнашты. Әмма көчле явым-төшемнәр күзәтелми. Яндекс Погода сервисы мәгълүматы буенча Бөгелмә, Баулы, Азнакайда киләсе төндә болытлы була. Төнлә температура 6 градуска кадәр төшә. Көндез 16 градус җылы була. Ярчаллы, Түбән Кама, Алабугада көндез аязучан болытлы. Температура төнлә 7, көндез 16 градус көтелә. Әгерҗе, Менделеевск, Актанышта төнлә һава температурасы 8 градуска кадәр төшә. Көндез 16 градус тирәсе була. Арча, Кукмара һәм Балтачта башка районнардагы кебек үк явым-төшемнәр көтелми. Төнлә 8, көндез 16 градус. Болгар, Чүпрәле, Буада төнлә җылырак булачак. 11 градуска кадәр, көндез 17 градус җылы фаразлана. Әлмәт, Чистай, Мамадышта алмашынучан болытлы. Һава
яңгырлар көтелми. Төнлә температура 8, көндез 16 градус. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык түрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Lilians – это красивая, качественная, а главное удобная одежда для дома и отдыха. Чтобы продлить лето, до 31 октября мы запустили акцию. Скидка 30% на весь летний товар. Ждем вас по адресам ТЦ Паркхаус 1 этаж, ТЦ Южный 2 этаж. Lilians Казан тегү фабрикасы. Яшь динамикалы үсештәге компания, җитештерүне киңәйтү һәм яңалык кертү, заман белән бергә атларга. Зур илебезнең бөтен төбәкләрдәге клиентларның ихтыяҗларын канәгатьләндерергә мөмкинлек бирә. Казанда шулай ук салкынча һава торышы урнашты. Явым төшемсез. Киләсе тәүлектә ул әллә ни үзгәрми. Аязучан болытлы булачак. Төнлә якынча 10 градус, көндез 17 градуска кадәр. Җил төн яктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы 753 мм тәшкил итә. Һаваның дымлыгы 60%. Җирнең магнит кыры тыныч. Акташ Инвестрой махсуслашкан төзүче компаниясе Урта Кабан күле ярында Алтын яр торак комплексын тәкъдим итә. Җентекләп уйланылган планировка һәм ландшафт дизайн белән төзелгән ишек аллар. Августта фатир алучыларга 700 меңгә кадәр ташлама бүләккә 216 68 68. Как в сказке «Озеро у дома». Зеленый сказочный бульвар. Моя мечта – не оторваться. Хочу квартиру в Алтын-Яр. Покупая квартиру сейчас, получаете скидку до 700 тысяч рублей. 216 68 68.